Метрей авылы кызы Гөлшат Шакирова лицейнең 9 сыйныфын тәмамлаганнан соң 94 һөнәр училищесында пешекче кондитер һөнәрен үзләштерә. Ләкин үз белгечлеге буенча эшләргә насыйп булмый. Исламов крестьян фермер хуҗалыгының 60 комплексына эшкә урнаша. Җитәкче тырыш төгәл эшчән кызны агромастер җитештерү компаниясына эшкә чакыра. Нинди эшкә бит әле? Цифрлы программа белән идарә итү станогында токер булып эшләргә тәкъдим итә. 9 ел элек килдем агромастер оешмасына. Алай коллектив бик яхшы каршы алды. Дус, тату булып эшлибез. Эше җиңел дә, авыр да, төрле шартлар була. Станокларда миңа инде безнең наладчик өйрәтте. Килгән яшьләрне өйрәткәлим. Алай өйрәнәләр. Молодцы. Һәр эшнең үзенчәлеге булган кебек, токер һөнәрендә үз сере, үзенчәлекләре күп. Эшне җиренә җиткер башкару өчен тәҗрибә туплау зарур. Гульшат у нас очень ответственный, аккуратный работник. Стаж очень большой в этом цеху. То есть она как и наставник. Она очень хорошо знает станки. Аккуратно к ним относится. Ребята обучают, которые у нас в цеху в основном молодежь работает. Вот. Она их обучает, учит и слушается. Заманча станокта беренче тапкыр эшләп караганда бәлки күңелендә икеләнү хисе булгандыр Гөлшатның. Әмма тормыш авырлыкларын җиңәргә хезмәтләшләре булша. Башта станокта эшләгән юк иде. Аннан соң әкренләп өйрәттек. Бүгенге көндә уже станокларны полный үзе обслуживать итә инде. Бөтен настройкаларын, привязкаларын, бөтен әйберләрен эшләй. Алай эшчән эшләми дип әйтеп булмый. Кайбер җегетләр аны хәтта эшли алмый. Токер хезмәте игътибар, төгәллек, пөхтәлек сорый. Гөлшат эшендә әлеге сыйфатларга иң яхшы белгеч булса, кызы өчен кайгыртучан әни. Әле озак еллар эшенә теләп, яратып, ашкынып барырга, үзенең кирәкле җәмгыятькә файдалы булуын тоеп яшәргә язсын райондашыбызга. Найля Салахова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.